Assalamu alaikum, xayrli kech do'stlar. Sizni bilan Iliya Murtazina. Kechki shaylar ortinda mana Aeroflot bilan bo'lgan hallar turida сөйләшеп алыйк әле дисенә. Кичә хакерлар hujumi bo'lgan. Шулай итеп, менә карагыз, 100 рейс тирәсе башлыча Мәскәүдән алар туктатылган. Хакерлар hujumi Аэрофлотка гына кагыла. Демәк, Россия һәм Победа читтә калган. Бу хакерлар hüjүменнән Аэрофлот компаниясының официаль битендә инвестицияләрдә менә яңалык ярты сәгать элек шундый яңалык бастырылды. Демәк, 93% рейслар яңартылган. Бу хәбәр нәрсә турында сөйли инде. Әлбәттә, моментында акция котировкалары бәяләре төшеп алды. Күрәсез әле, кайчан гына мин Аэрофлот турында сөйләгән идем. Әйме? Шулай итеп, үзем өчен бу хәбәрне охшый дип билгеләдем. Рейсларга килгәндә, регионнарда барлык рейсларда тулы күләмдә башкарылган. Демәк, кибер hüjүм дигән күренеш алга таба да булырга мөмкин һәм моның өстендә әлбәттә эшләргә кирәк. Фронт работы дип әйтгәндә билгеләнде. Һәм дә Аэрофлот кына түгел, башка компанияләр дә бу юнәлештә уйланыр дигән һәм дә уйланып кына түгел, кирәкле адымнарны ясар дип ышанасы килә. Шуның белән бүгенгә мин сезнең белән хушлашам. Сау булып торыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.